Исәнмесез, укучылар? Бүгенге дәрестә Александр Македонский яулары турында сөйләшербез. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталабыз. Беренче җиңүләр Ис янындагы сугыштан Мисырда Александрияга нигез салынганчыга кадәр Персия патшалыгының хәлакәте. Македония патшасы Филипп II үлгәннән соң дәүләт белән идарә итәргә 20 яшьлек улы Александр билгеләнгән. Үз хакимиятен ныгытканнан соң Александр көнчыгышка походка әзерләнә башлаган. Безнең эрага кадәр 334 елның язында Александр 30 мең җәяүле сугышчысы һәм 5 мең җайдагы Кече Азияга гаять зур Фарсы мәмләкәтенең шигенә килеп төшкән. Походның күпме дәвам итәчәген, Фарсы биләмәләренең көнчыгышка таба күпме җәеләчәген берәү дә белмәгән. Александр гаскәренең юлына аркылы төшеп, таулардан аккан Граник елгасының упкынлы ярында фарсыларның атлы һәм җәяүле отрядлары торган. Кич якынлашкан. Ни эшләргә? Таң атканын көт патша дип киңәш биргән карт хәрби җитәкче Парменион. Һәм таң алдыннан һөҗүм ит, дошманның көтмәгән чагына туры килерсең. Диңгез бугазын кишеп чыгучылар ниндидер инештән куркып торсалар, оят булыр, дигән патша. Һөҗүмгә чакырыгыз. Македониялеләрнең атлы гаскәре уклар ташкыны астында көчле агымны һәм төкә биек ярларны кишеп сугышка кергән. Александр дошманнар чолганышында калган. Фарсыларның хәрби башлыгы кылычы белән аның шлемының очын кисеп төшергән. Кылычын тагын күтәргән. Патшаның үлеме кытылгысыз тыелган. Ләкин шул вакыт дусты Клит аңа ярдәмгә килеп җиткән һәм Фарсыга сөңгесен кадаган. Сугыш Македониялеләрнең җиңүе белән тәмамланган. Александрга ул Кече Азияның эшенә юл ачкан. Кайбер шәһәрләр сугышсыз гына аның хакимлеген таныган. Икенчеләрен ул корал белән буйсындырган. Фарсылар патшасы Дарий III зур гаскәр белән Александрга каршы юнәлә. Фарсылар һәм Македониялеләр Урта диңгез ярларыннан ерак булмаган Ис шәһәре янында очрашалар. Александр гаскәрләренең һөҗүменә җитәкчелек итә. Фарсы патшасының сугыш арбасы янына ук үтеп керә. Дарий куркуга төшә һәм качу ягын карый. Фарсыларның каршылыгы 2 сәгатьтән соң сындырыла. Македониялеләр фарсылар лагерен гына түгел, патшаның гаиләсен, анасын, хатынын һәм 2 кызын да кулга төшерәләр. Александр шунда ук бу хатын-кызларга үзенең бары тик Дарий белән генә сугышуын, аларга хөрмәт күрсәтеләчәген әйттерә. Александрның алдагы максаты Финикияны яулау була. Финикияның бай шәһәре Тир каршылык күрсәтергә уйлый. Тир үтеп булмаслык кыялардан торган утрауда урнашкан һәм стеналар белән әйләндереп алынган була. Аны камау ярты елдан артыкка сузыла. Тир кешеләре үз азатлыклары өчен сугышалар. Александр шәһәрне таран һәм ату машиналары белән коралланган кораблар белән уратып ала. Тараннар диварларны җимергәннән соң македонлылар шәһәргә бәреп кергәннәр. Тирны талыйлар, яндыралар. Аның кыю сакчыларын үтерәләр, меңләгән кешесен кол итәләр. Шул көннәрдә Александр Дарийдан хат ала. Персия патшасы килешергә чакыра. Ул Александрга хатынлыкка кызын һәм ярты патшалыгын Ефратка кадәр булган бүтән җирләрен бирергә әзер икәнлеген әйтә. Әгәр мин Александр булсам, бу шартларны кабул итәр идем ди. Шал чәчле Парменион хәрби шурада. Ләкин яшь патшага ярты патшалык кына кирәк түгел. Әгәр мин Парменион булсам, мин дә шулай эшләр идем дип җавап бирә ул. Македония гаскәрендә барысында патша хәл кыла. Сугыш дәвам итә. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Мисыр халкы Александрга карата нинди мөнәсәбәттә булган икән? Мисырлылар Александрны фарсылардан азат итүче буларак каршылыйлар. Каһиннәр аны Фиргәүннәрне атаган шикелле Алла дип һәм Кояш Алласының улы дип игълан итәләр.
Хәрби уңышлары Александрның башын шул кадәр әйләндерә ки, ул кахиннарның мондый карарын бик теләп кабул итә. Буйсындырылган халыклар үз илләренә Алла килде дип һәм аңа бер сүзсез буйсынырга кирәк дип ышанырга тиеш булалар. Нил дельтасында Фарс утрауы диңгез гаванины җилләрдән ышыклап торган җирдә патша шәһәр салдыра. Аңа үзе хөрмәтенә Александрия дип исем куша. Ул булачак мәйдан, урам һәм храмнарның урыннарын үзе билгели. Безнең эрага кадәр 331 елда Александрның Персия патшалыгы үзәгенә явы башлана. Гаскәр 4 ай буе бара. Ниһаять, Тигр елгасын кичеп, сугышка әзер торган фарслар туплаган Гавгамелла авылы янына килеп чыга. Хәтта күпне күргән Македониялеләр дә душман лагере утлары белән тулган иксез-чиксез зур тигезлек күреп шомланып куялар. Дарий 3-нче мыңга кадәр күрелмәгән зур армия туплаган була. Зур тәгәрмәчле арбалар, җәяүле гаскәрләр, җайдаклар һәм Персия патшалыгының ерак төбәкләреннән хинтлылар алып килгән сугыш филләре. Македония хәрби башлыклары патшага төнлә һөҗүм ясарга киңәш бирәләр. Александр аларга: "Мин җиңүне урлап алмыйм", дип җавап бирә. Сугышны иртән башларга карар кылып, гаскәрләргә ял итәргә кушкан. Дарий 3-нче сугышчыларын таңга кадәр сафларга тезелгән хәлдә тоткан. Гавгамелла янындагы сугыш безнең эрага кадәр 331 елның 1 октябрендә фарсы сугыш арбаларының һөҗүме белән башлана. Атлар кытырынып чаба. Тәртәләргә беркетелгән үткен чалгылар үлем белән яный. Ләкин Македониялеләр вакытында юл ачып өлгерәләр, атлы арбалар аларга зыян китерми генә узып китә. Ат тоткан сугышчылар ук яңгырау астында калып һәлак булалар. Башында Александр үзе торган Македония атлылары шей сыман төзелеп, үз чиратында фарсларга каршы һөҗүмгә күчәләр. Алар сафларны үзеп, Дарий урнашкан якка омтылалар. Атлылар артыннан фаланглар һөҗүмгә күчә. Кайчандыр ис янындагы сугыштагы кебек үк Дарийны курку биләп ала. Ул атка атланып кача башлый. Аның артыннан бөтен гаскәр иярә. Җиңү яулап Александр Вавилонны, Персеполны һәм башка борынгы шәһәрләрне кулга төшерә. Яңа басып алынган өлкәләрнең идарәчеләре итеп ул Македониялеләрне һәм фарсы аксыякларын билгели. Ул арада Александрдан качкан Дарий 3-нче үзенең яраннары тарафыннан үтерелә. Александрны исә гаскәр Азия патшасы дип игълан итә. Ул полководецлардан үзен бил бөгеп сәламләүне, кием читен үбүне, Аллага табынган шикелле табынуны таләп итә. Бу Македонлы хәрби башлыкларының ачуын чыгара. Александр, оял бераз. Син безнең патша һәм полководец, ләкин Алла түгел. Безнең кан белән яуланган җиңүне үзеңә генә алдың, ди аңа бер мәҗлестә Клит. Александр ярсып китә һәм сөңгесен тартып алып, Клитны чәнчеп үтерә. Александрның ачуы шунда ук басыла. Ул бу эше өчен үкенә. Ләкин Граник янындагы сугышта үзен үлемнән коткарып калган дустын инде кабат терелтә алмый. Македониялеләр Персия патшалыгының көнчыгыш өлкәләренә юл тоталар. Ләкин андагы кабиләләрнең көчле каршылыкларына очрыйлар. Аннан соң Александр Хинд елгасы үзәнлегенә бәреп керә. Кан кыйгыч сугышта македонлылар сугышчан филләр белән очраша. Атлар бу зур хайваннардан курка, ләкин Александрның төз атучы укчылары күп кенә филләрне яралый. Тегеләре котлары алынып кирегә борыла һәм үз сугышчыларын ук таптый башлый. Александр бу юлда җиңү яулый. Уңышлардан канатланып, ул Ганг үзәнлегенә яу игълан итә. Әмма туктаусыз сугышларда һәм юлда арып талчыккан гаскәр аңа буйсынудан баш тарта. Кәефе кырылып, ул 3 көн буе чатырыннан чыкмаган. Соңрак ниһаять
походның тәмамлануын игълан иткән. Александр кире борылырга мәҗбүр була. 10 еллык яу безнең эрага кадәр 324 елда Вавилонда тәмамлана. Ул көнбатышка яңа яу башларга уйлый. Ләкин безнең эрага кадәр 323 елның җәендә Александр Македонский 33 яшедә тулмаган килеш кинәт кенә авырып үлә. Укучылар, Александр Македонский яулары темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.